Сәлам, дуслар. Бүгенге тапшыруны башлыйбыз. Беренче кытлау сәламнарын Новоспасск бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Рамазанов Рөстәм Наилевич каршылый. Аны матур туган көне белән беренчеләрдән булып, әтисе Наил Адельшевич, әнисе Наҗия Абдрауфовна котлыйлар. Бүген безнең яраткан улыбыз үзенең 30 яшьлек юбилеен каршылый. Кадерле улыбыз, беренче мәхәббәт җимешебез. Котлыйбыз сине шундый матур көнең белән. Син 1989 елның 1 июнендә Ульяновск өлкәсе Новоспасск бистәсендә дөньяга килдең. Бик уңган, тәртипле, акыллы бала булып үстең. Мәктәпне тәмамлап, озак тормыйча хәрби хезмәтеңне үтәп, армия сафларына барып кайттың. Үз гаиләңне яраткан кешең белән кырып, безнең бәхеткә сөекле оныгыбызны тудыгыз. Улым минем, күзем нуры, йөрәгемнең назлы моңы, иман нуры йөзләреңдә, җылы караш күзләреңдә. Аллам биргән син бүләге, тормышымның син терәге. Гомер юлың озын булсын, кояш нуры сибеп торсын. Мәрхәмәтле бул син, улым, якты булсын синең юлың. Бәхет, тәүфик бирсен Аллам, юлдаш булсын сиңа дуга. Әлеге котлау хатын Татарстан Республикасының Түбән Кама шәһәреннән яраткан сеңелесе Римма, тормыш иптәше Илдус, балалары Алина һәм Илсаф дәвам итәләр. Сөекле абыем, минем тормышымның бизәге булып, җил давылдан, бар авырлыклардан саклап йөртүче кешем син тугансың. Синең генә түгел бүген, безнең дә матур бәйрәмебез. Рөхсәт ит чын күңелдән котлап, сиңа бәхет теләргә. Һәр көн сине котлап кояш чыксын, сине назлап җилләр иссеннәр. Яшәү матурлыгы яме булып, көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, шитләп бетсен сагыш, борчулар. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Туган көнең, юбилеең белән шын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы хәсрәт баш очыңнан уссын. Шул теләкләр бездән үзеңә. Кадерле Рөстәм Наилевич, әти-әниегез һәм яраткан сеңелегез гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм Мөнир Рахмаев башкаруында матур җыр бүләккә юллыйбыз. Kütüplerle alasın, şotanlıklar kalasın. Tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan günü ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan günü ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaktı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насип булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насип булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa әллә, яшәндә яшнә әллә. Җырлап биеп күңел ашык, күңелнең шундый мәллә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насип булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насип булсын, бәхетле киләчәкләр.
tilaklarning baylamin, tug'an kunning bayramin. Tug'an kun bo'laklar, ham qanotli tilaklar. Nasib bo'lsin baxtli kelajaklar. Tug'an kun bo'laklar, ham qanotli tilaklar. Nasib bo'lsin baxtli kelajaklar. Nasib bo'lsin baxtli kelajaklar. Baxtli kelajaklar. В честь Рамазанова Рустама Наилевича в нашей почте есть еще одно поздравительное письмо. С 30-летним юбилеем его хотят поздравить любящая жена Ирина и сыночек Алмаз. Дорогой наш муж и папочка, от чистого сердца поздравляем тебя с днем рождения. Желаем оставаться таким же смелым и добрым человеком. Будь всегда опорой для нашей семьи. Большого счастья тебе, крепкого здоровья, преданных друзей и веселых будней. Помни, мы тебя очень любим и ценим. Дорогой мой и любимый муж, за твоей крепкой и надежной спиной я чувствую себя так, словно меня защищают стены Трои. А твоя любовь и забота эту мысль подтверждали мне, и казалось, что я та самая, ради которой ты готов на все. Желаю тебе успехов в карьере, удачи и упорства в твоих задумках. У тебя все непременно получится, потому что мы в тебя верим. С днем рождения, мой милый! Ты мужчина моей жизни, много прожила с тобой, и хочу тебя поздравить, юбилей сегодня твой. Всей душой тебе желаю всего лучшего, что есть, чтоб дальше вел семью по жизни, храня достоинство и честь. Будь всегда такой же сильный, каким был все те года. До 30 была с тобою и останусь навсегда. Ты был всю жизнь единственной границей. Хочу в той книге, что читаешь ты, быть первой и последней страницей. Хочу из всех твоих забот и дум украсть, по крайней мере, половину. Хочу, чтобы вдруг тебе пришло на ум, что счастлив ты, и в этом я повинна. Хочу тебе покоя не давать, быть сильною и оставаться слабой. Хочу тебя своей любовью звать, ведь я и жить иначе не могла бы. Хочу быть музыкой, чтоб ты привык и без нее не мог прожить и часа. Хочу, чтоб молча там, где слаб язык, могла я сердцем в сердце достучаться. Хочу, чтоб как бы ни был путь наш крут, он вел нас не пустынею, а садом. Хочу, чтоб близнецы, любовь и труд всю жизнь прожили с нами рядом. Будь счастлив и не изменяйся, таким, как есть, и оставайся. Средь жизненных невзгод, помех, ты для меня нужнее всех. С днем рождения, любимый! Дорогой Рустам Наилевич, ваша жена Ирина и сын Алмаз не только признаются в любви к вам, но еще говорят, что вы для них дороже всего на свете. В продолжение своих теплых слов они шлют и прекрасную песню. Будьте счастливы! Шли, понимая без слов весь мир и друг друга, и осень не скоро, и солнце еще не зашло, и мысли по кругу о том, что мы с тобою одно единое целое отныне и неделимое, что никогда уже мы не будем прежними. Тебе сказала нежно, нежно: убереги меня от обмана, не закрывай мою душу туманом, тогда и я с тобой навек. Ты судьба, ты мой человек. Убереги меня от обмана, не закрывай мою душу туманом, тогда и я с тобой
на песке. Вдруг стихли